Тырышсаң терек булырсың дия халкыбыз. Нә халкыбызның бердәмлеге, кордашлыгы, дуслыгы эштә дәрт, көч һәм максат тудырадыр да инде. Буыннан буынга күчеп килгән гореф-гадәтләр югалып барган заманнарда халкыбызның милли рухын саклаучы, нәкъ элеккечә, аның йолаларын, җырларын улылаган, ел саен улысын, кешесен берләштергән бәйрәмебез, Сабан туебыз бар әле. Күпләр бу хезмәт бәйрәме хәзер инде яңа заман арбасына утырып, чыгымчы аттай адашып, яңа тарафларга юрттырып бара дип әйтергә мөмкиннәр. Хәер, бу фикергә дә берникадәр дөрестлек орлыгы салынган. Чөнки хәзер без инде Сабан туй мәйданын фанилек билгеләреннән башка, төрле аттракционнар, кибетләр, шашлык мангаллары рәтеннән башка күз алдына да китерә алмыйбыз. Тәгаменә каршы табагы дигәндәй, Сабан туйы да безнең белән бергә үзгәрә. Әмма тышкы кабыгы нинди генә булмасын, басу уңганнарына дан җырлаган, туганнарны очраштырган, берләштергән, батырларны көрәштергән, яшьләргә ата-бабаларыбызның йолаларын таныттырган, үсеп килүче буынга акыл тәҗрибәсен мул өләшкән, авылның җанлылыгын саклаган Сабан туйлары үз асылына тугры булып кала бирә. Моңларның күбрәк ашлары, тары һәм дә ат ите буладыр. Хәлбуки үзләрендә бугдай, арпа да күп буладыр. 921 елда ук Болгарга илче булып килгән атаклы сәяхәтче Ибн Фадланның кул язма хәлендә сакланган, гарәп, төрки, фарсы телләренә тәрҗемә ителгән һәм шул исәптән Шиһабетдин хәзрәт һәм Риза казый хезмәтләре игелегендә үз телебездә дә бөтен дөньяга таралган, танылган борынгы сәяхәтнамәсендә халкыбызның көн күрешенә кагылышлы мул тарихи, фәлсәфи, әдәби мәгълүмат тупланган. Һәм бу дөньяда бер нәрсәнең дә очраклы рәвештә генә килеп чыкмаганын исәпкә алсак, юлчы язмаларында тасвирланган һәр адәмнең игътибарын казанырлык бу хәлләр утрак тормышка нигезләнгән, җир сөреп, ашлык үстереп тормыш корган болгарларның Сабан туенда бәйрәм иткәннәренә ишарәлидер. Югары Алалар пенсионында Тәңре белән рәттән Җирсу, Умай исемле алалар да булган. Һәм менә бу Җирсу дигән алла, ул димәк бөтен җир, сулыклар, кешенең әйләнә тирәсендәге дөнья өчен җавап биргән һәм кешеләр һәрвакыт аңа мөрәҗәгать иткәннәр. Һәм менә бу, әгәр дә игътибар итсәгез, татар телендә Җирсу дигән төшенчә бүген көндә дә яшәп килә. Җирсу гомумән бик сагыну, үзеңнең туган җиреңне сагыну, шулай бит инде. Туган төбәгеңә кайтырга теләү һәм нашы җир, үзеңнең җиреңә, туган җиреңә бәйлелек. Җир-су җирсендерә, йөрәкләрне җилкендерә шул. Ата-бабаларыбызның бу бәйрәмгә булган мөнәсәбәте, тарих өлкәсендә хезмәт кылган галимнәрнең Сабан туеның килеп чыгышына кагылышлы күпчелек ачышларында тезмәләнгән. Әмма сүз куертудан ары еракка китә алмыйбыз. Бу борынгы Болгар зираты, менә шулай ук ничек менә болгар җирлекләрен карадылар. Бер тарихи менә Болгарга барганда кирип чыгып, менә монда туристларга, экскурсиягә килгән кешеләргә күрсәтә торган бер урын булсын иде. Чөнки менә чит илләргә барсак, кичкенә генә бер әйберне дә алар шундый зурлап күрсәтәләр. Шундый зур әйбер дип керәсең, бер кичкенә генә әйбер кебек, әйбер. Бездектә дә менә бу шундый зур әйбер сөйли торганның тарихы бар. Әлки районының Иске Салман авылында табылган 1292 елларга караган борынгы кабер ташында мәрхүмнең Сабан туе көнендә вафат булуы турында язылган мәгълүмат бар. Бу беренчедән бәйрәмнең борынгылыгын исбатласа, икенчедән язма мирасыбызның кыйммәтлелеген дә раслап килә бит. Шуңа да 13нче гасырга караган татарның бу борынгы ташын авыл руханилары күз карасыдай саклый. Бу ташка без тотына алмыйбыз бүгенге көндә. Чөнки бу археологик, бу шундый ничек әйтергә, тарихи ядкәр. Без анарга тотына алмыйбыз. Моны археологлар эшләргә тиеш, моны дәүләт белән бергә берлектә эшләргә кирәк. Моны ничектер археологлар килеп восстановить итсәләр, ничектер чистартып, моторласалар иде, без нитсәк, biz аны карап торыр идек. Калган эшенә без менә ташына без тотынырга куркабыз.
Сабан туе халык күңеленә шун хәтле бергә ки, хәтта ислам динен кабул иткәннән соң аның күп кенә мәҗүсилек билгеләре сакланып кала ала. Сабан туйларын халык борынгыдан хәзергедәй җәй уртасында түгел, ә май башларында чәчүгә чыкканчы ук уздырган. Аның исеме дә шуннан килә бит. Әмма ел фасылына нигезләнгән бу йоланы тора-бара халкыбыз үзенең җаена китереп үзгәртә. Һәм моның белән күп кенә гореф-гадәтләрнең асылы, кыйммәтле мәгънәсе дә югала кебек. Илгәреләребез ашлык чәчкәндә җиргә сый-хөрмәт күрсәтсәң, ул да сине үз рәхмәтеннән калдырмас дигәнгә ышанганнар. Шуңа да басуга чыкканчы ук халык орлык йотарга әзер булган, җитлеккән кырга чыгып дуга кылган һәм буразына буйлап йомырка тәгәрәтү йоласын башкарган. Туйга әзерлекне ел буенча алып барган халык җыйган туплаган байлыгын мул үләшергә дә әзер була. Йомырка җыюдан башланып китә, ул гадәттә май башында була торган булган, яисә Сабан туй алдыннан берничә көн алдан. Гадәттә ансында балалар катнашкан аның. Димәк, балалар йорт саен йөреп йомырка җыеп йөргәннәр, һәм монда да ул юкка гына түгел, ә бу киләсе елны сынау, димәк, аяк сынау. Менә нинди бала керүгә, бу көнне нинди кеше килеп кергән беренче бу йортка, менә шуннан сынай торган булганнар. Аягы җиңел кеше дигән төшенчәне беләбез бит инде. Менә аягы җиңел булган кеше керсә, димәк, киләсе ел уңышлы була, уңдырышлы була. Тавык чебешләр дә күп чыга дип халык менә шуңа ышанган. Әрәпә җыю, бирнә яулык, бүләк, сүрән җыю. Борынгыдан килгән бу берничә йола хәзер кушылып, мәйдан алдыннан бүләк җыюга калды. Элек исә аларның һәрберсенең үз вакыты, үз тәртибе булган икән. Сабан туена бирнә җыюда балалар катнашса, сүрән җыю ул яшь егетләр вазифасы булган икән. Егетләр йөреп, ниндер алар йөреп чыкканнан соң, авыл уртасына чүп-чарларны чыгарып өеп, шунда учак ягып, шу учак аша сикереп, ягъни менә шу искелекне озатып, яңарынып, чистарынып, яңалыкка чыгу рәвешендә дә андый мәгънәдә салынган булган әлеге елага. Һәм сүрән бүгенге көндә ул менә, бәлки беләсездер, Кукма районының Күкшел авылында сакланып килә. Анда армиягә бармаган, менә барырга тиешле егетләр һәм армиядан әле яңа гына кайткан егетләр катнаша әлеге юлада. Алар ул хәзер инде Сабан туйга бүләк җыю белән берләшкән. Төнге 12-дә җыярга тотыналар алар һәм көндезге 3-ләргә, 4-ләргә хәтле ибринчә җыеп бирәләр. Күп кенә авылларда бу йола инде сакланмаган, әмма мәйдан алды очрашу йоласының мәгънәсе бик тирән. Гадәт буенча йорт борынча йөреп чыгу бу учратында авыл халкының бердәмлеген, оешканлыгын, байлыгын, муллыгын, күңел хушлыгын күрсәтүче гадәт. Саба районың авылларында әле дә бирнә җыю елда уза торган тамаша. Кешесе, олысы урам-урамга бер-берсенә кушылып, бер-берсеннән өлге ала-ала йорт саен йөреп чыга. Кызганмасаң ашыңны, халык кадерләр башыңны. Авылларда инде ул көнне бөтен кеше шушы йолага чыга, рәхәтләнеп ял итә, эшләрен калдырып тора. Егетләр җыя бездә бирнәне, егетләр ир-атлар җыя, хатын-кызлар инде капка төпләренә чыгып, җырлап, биеп, каш алып, узатып калып шулай йөриләр. Быел бай җыелдымы бирнә? Ой, шул хәтле бай җыелды. Шундый яхшы әйберләр, халык бездә шул кадәр матур итеп, бик матур әйберләр бирә инде, бик күп бирнәләр җыйдык. Сабан туйының эчендә кайнаган бәйгеләрне төрки далаларда җайдакларның ярышлары белән дә бәйлиләр. Баганага менү, яу киләме юкмы дип карау икән, капчыклар киеп чабулар дисеңме, бүрәнә сыртында сугышулар, аркан тартышулар, чиләк көентә белән су ташулар дисеңме, булар барысы да халыкның тизлектә, җитезлектә ярышуы. Шын батырның кем икәнен дә Сабан туйы күрсәтә. Йөгрек ярышта беленер, батыр мәйданда чыныгыр диләр бит. Сабан туйының иң зур бүләге
кызның уңганлыгы, осталыгы, уй-хыяллары, иң якты хис тойгылары салынган, ак төстәге тукымадан төрле төстәге җипләр белән укалап чигелгән сөлгеләр пәһлеваннарның таштай нык йөрәкләрен хәзер җилкендерә микән? Кулъяулыкларны бик күп чиктем армиягә киткән малайларга. 41-нче елгы җегетләр киткәндә, унар итеп чигеп бирә торган кызлар аладыр бит инде. Урамнан әйләнеп китәләр, мотор итеп, берсен жалгап кулъяулыкларны. Менә шуннан киткәндер инде. Ул вакытта кулъяулыкка нәрсә? Чәчәк чигелә иде, исемнәр чигелә идеме? Шигырьләр. Төрле шигырьләр яза торыйк. Кем ничек әйтә инде? Заказ биргән кеше. Үзе заказ бирә инде, әйме? Менә. Шулай дип язырсың, булай дип язырсың. Исем фамилиясын да әйтергә куша инде ул. Менә шуннан бу ниндидер теге хат алышу кебек, әйме? Аның сөлгеләре дә, тастымал кулъяулык, ашъяулыклары да кайчандыр авыл сабан туйларының түрен биләп торган. Кызлар егетләрнең йөрәк серләрен дә үзенә сыйдырган, кыңгыраулы туй атларын да бизәгән, кылга башында да җилфердәгән, киленнән кайнанага бүләге дә, бирнә сандыгының яткәре дә. Үзем ашамаса, аларны кире сүтәм. Үзем ашаган чәчәк килеп чыга икән, мин аны кире сүтәм. Ни өчен? Яңадан эшлисез. Шамый, мен ашамаган кешегә шамый бит инде ул. Кешедән торамы? Мәсәлән, әгәр дә кешенең бераз кирелеге булса, теге бизәге дә кирерәк чыгамы? Бизәге киреләк чыкмый, җеп тинәлә. Менә тик тымалга эшләп утырасың, җеп тинәлә. Бәйрәмдә бүләкләр хәзер үзгә шул, җәмгыятьнең тормышы ару, кемнең мурҗасында төтене куе да, кемнеке сыек, барысы да уч төбендә. Бу дөньяны якасыннан тотканнарның биштәрендә генә Миңҗафар апаның төннәр буе бормалап чигеп чыккан кулъяулыгына урын юк. Әмма теге чакта ук сеңеп калган тәэсирләр картаерга әле ашыкмый. Ул теге күргәзмәдә генә каларга тиеш түгелдер инде, әйме? Нишләп татар халкы хәзер үз йортын бизәми микән? Әлбәттә, алар күргәзмәдә генә каларга тиеш түгел дә, менә нишлисең, хәзер замана үзгәрде, яшьләргә мондай чиккән әйбер кызыксындырмый. Алар күбрәк шул кибеттән сатып алып, шул хөкүмәт ясаган әйберләрне куярга тырышалар, илләрне бизәргә. Менә мондай милли әйберләр, менә быел гына кызык, быел мәдәният елы булгач, милли гырыф-гадәтләрне саклау елы булгач, менә шушыңа игътибар бирелә, әлбәттә. Чигегән әйберләргә кызыксыналар. Белмим, дәвам итәр микән, ирәнерләр микән алар. Анысы инде аяныш белмим. Халык һәркем үзеннән өлеш кертергә тиеш булган. Яшь кыз килә икән, кулъяулыгын чигеп биргән, килен төшә икән, ул сөлгесен биргән. Башка кешеләр әлбәттә үзләреннән өлеш кертергә тиеш булган, һәм әгәр дә ул бирми икән, ул оят булган. Оят дип әйтү инде монда нигәләр оялган дип тиңә әйтү түгел. Менә ул өлеш дигән әйбер, үзеннән өлеш кертергә тиеш. Ни өчен? Менә ул киләчәк тормышың, алдагы киләчәк тормышың шушы кешеләр арасында үтә синең, шушы даирәдә үтәчәк тормышың, һәм син үзеңнең урыныңны шунда күрсәтергә тиеш. Син шушы даирәнең бер өлеше икәнлегеңне аңларга тиеш, һәм шушы ышану дәвам иткән. Әмма менә шушы ышану әкренләп сүрелә башлау белән, китә башлау белән Сабан туйда башка шәрәк нигез алып, инде икенчерәк юнәлешкә кирип китә. Искә төшерәм яшь чакларда менә. Анда бит бүләк өчен түгел менә. Анда сөлге бирәләр, кулъяулык бирәләр. Ул анда машина дисем, холодильник, аның өчен бит түгел бит ул. Гырыф-гадәтләрен саклау теге бүләк өчен түгел. Аңлыйсызмы, охшашлыгы. Кирәк менә шушы безнең борынгы бабаларыбыз ничек алар шушылай җыелып эшләгәннәр. Сулар ага торыр, җилләр исә торыр, халыкның гырыф-гадәтләре дә заман белән бергә үзгәрер. Бәйрәмнәрнең бер төрлелеге белән бүген дөньяларыбыз тар. Сабан туйларының да милли авазы тынып, бу явы уңып бара. Кая барсаң да кояш бер, әмма үз илеңнекенә җитми.
Мәйданның үзендә инде иң зур үзәге ул инде көрәш. Көрәшкә кадәр һәрбер халыкка, һәрбер кешегә, улысына, кешесенә, хатын-кызга һәммәсенә дә монда катнашырга мөмкинлек бирелә. Бу массовый дибез инде, масса күләм бәйрәм. Монда ул үзе тамашачы да һәм үзе катнаша да. Менә безнең бүгенге көндә үтә торган күп кенә сабантуйларда театрдагы кебек 4-нче стенаны саклап булай итеп утыралар. Инде кешегә ул утырып тору ялкыта, ул менә шулай кайнарга тиеш. Буны ага дигән бит әле базар. Ул менә шулай йөреп торга ага, ул бик демократик бәйрәм. Безнең монда галстукта кеше дә, муллалар да, һәммәсе дә, поплар һәммәсе дә монда тигез. Безнең бигрәк тә зур шәһәрләрдә ул профессиональ сәхнәгә әйләнеп китте. Мин әйтәм инде һаман да театрның үзенең сәхнәсе бар, эстраданың үзенең сәхнәсе бар. Һәммәсенең дә аның сәхнәләре бар. Ел дәврендә катнашырга, ел дәврендә алар үзләренең бөтен сәләтләрен күрсәтәләр, талантларын күрсәтәләр. Ә монда халык үзенең талантын күрсәтергә тиеш. Ялгышлар ышкынды, хаталар ясалды, алны, артны, уңны, сулны карап йөрисе калган икән. Халкыбызның борынгы гореф-гадәтләрен ничек кайтартырга? Кайда ул мәйдан түрендә тезлешеп утырган ак әбиләр? Кайда ул иңнәренә ак сөлгеләр элгән картлар? Кайда ул затлы нәсел дәвамчылары? Кайда ул ауларны яңгыраткан гармун көйләре? Тузаннар кубарган ат чабышлары? Ширемдә түгәрәкләп җәлгән самаварлы мул табыннар? Кайда ул җырлар, биюләр? Илкәй, бәгыркәй, заманына күрә заңы да, авазы да, йоласы да. Кемнең көймәсендә, шуның көйендә шул. Әмма безгә үз көйебез якын. Иске ел бетеп, яңа елны каршылаган кебек, менә шушындай зур бәйрәмгә әверелде. Ләкин менә йөрәгебез әрни, борынгы традицияларны әзгенә оныта башладык. Менә анысы борчыла. Чөнки заманның йогынтасы күп. Киләсең күп кенә сабантуйларда гармон түгел, заманча музыка, яңгырый шытыр-шытыр теге попсовый дибез инде, менә ул теге сразу ничектер безнең алымнарыбызны онытылмасын иде дигән шундый бер егедә йөрәк әрнеп тора. Элек бит инде без кичкенә вакытларда бетәрәк кирәк. Безнең әтиләр, бабайлар әйтәрәк кирәк инде. Менә шу круг буйлап гармоннар белән, тальяннар белән җыелышып, күмәкләшеп, шулай мәйданны әйләнәләр иде, шундый күңел итеп. Хәзер инде булар әкренләп теге югалып бара дип әйтәрәк кирәк инде. Ну бар бер гармоннар белән уйнаучылар. Ну элек күңелләрәк иде дип әйтәсем килә минем. Ана без инде ул вакытта алыкта күп булар иде. Оннары күбесе отлар, мондый машиналар юк иде, күбесе отлар белән Atlar bile kileler idi. Bütün rayonlardan yölüp gider, yeşler indi, garmonlar oynat, talyanlar bilen. Здравствуйте! Здравствуйте! Мы рады приветствовать вас на всеми любимом татарском народном празднике Сабантуй 2023. Кайбер авылларда диктор русча сөйли, татарча түгел, менә шундый бер очрагым булды. Аңлыйсызмы? Нишләп дигәчтен, монда безнең татар милләте генә түгел, башка милләтләр дә бар. Шуңа күрә теге рус телендә барабыз дип әйтүчеләр булды шундый. Ул хәзер безнеке генә түгел, ул бөтен Татарстанның бәйрәме булып китте бит инде. Дөресен әйткәндә. Менә Сабантуйга, шул Казанда дисең, башка шәһәрләрдә, авылларда бөтенесе кайталар, русы да, татары да, марий, чуашы да, бөтенесе бергә җыелышып, безнең Сабантуй бәйрәмен бәйрәм итәләр. Бик яхшы, хөрмәт итәләр, санга саныйлар, онытмайлар. Ләкин шулай да оештыручыларга әйтергә кирәк. Төп алтын баганасын онытмаска кирәк. Ни бар бит әле, пустышка диләр бит әле, менә уенчык
уенчыкка гына әйләнеп кала. Ул булай тавышы бар аның, әйме? Декоративный бер әйбер генә булып кала. Матур да ул, кызык та ул, әмма эффектлы гына бер әйбер, әмма ерактан гына карап тора торган сувенир рәвешендә генә. Сувенир. Уларның булырга тиеш күңелендә бит. Менә бүгенге балаларны сез карагыз. Күргәзмәләрдә мин игътибар иткәнем бар аны. Матур кул эшләрен алар карыйлар, матур. Әмма аның күңеленә ул кирип калмый, чөнки ул аны үзе эшләмәгән, тотып карамаган уларны. Менә мин ни өчен шулай сөйлим? Чөнки минем кичкенәдән ул күңелемә сеңеп калган. Сабантуйга кайтасы килә. Сабантуйга кайтсаң, анда чыгып биемәсәң, инде әле мин соңгы көннәргә кадәр йөгерә торган идем. Сабантуйда без йөгермәсәк, инде Сабантуй булган кебек түгел иде. Яңа шундый инде уеннар да барлыкка килә, замана бит үзгәрә, ул булырга тиеш. Әмма иң төп менә шушы мин әйткән краш һәм инде ат чабышы булырга тиеш. Кызганыч, атлар юк. Авылларда атлар юк, ат чабышы юк. Безнең күрше авылларда ничә шәр килеп, ат чабышы була торган иде, атлар юк. Лошади вообще начинают скакать с 2 лет, то есть 1,5 года их начинают заезжать, обучать под человека, но и с 2 лет начинают уже свои первые скачки. А это видно, вот когда они растут, видно, вот, что у него есть способность, например, или как? То есть... Ну да. Сразу видно, да? Да. Это должна быть какая-то определенная порода? Ну вот арабские скакуны, вот они подошли, вот этот молодой, годик кобыле. Есть англичане и есть уж простые породы. Но на скачках именно участвуют чистокровные арабы и англичане. Чабышкы атлар да сабан туен алдан сизә. Тулпарлар туякларын кыздырып чабарга, җил белән ярышырга, кушырга әзерләнә. Ни дисәң дә, әмма бу йөгрек атлар әле булганда, татар халкының картаймас мәйданының өмете суынмас. Чөнки бер үк юлдан берәүләр сөйрәлеп барса, икенчеләре кирлеп чаба. Җәйрәп яткан, гыш килгән мәйданда безнең дә әле үз урыныбыз бар. Аделя, скажите, а лошади, они чувствуют, что вот они их готовят к соревнованию? Чувствуют, что вот сегодня будет соревнование, что они должны быть, вот как люди, бывает же, да? Да, конечно, они вот от нашей энергетики все понимают. Но мы когда начинаем тренироваться, там, по большим дистанциям, так скажем, ходим в день по 20 километров, и перед этим потихоньку начинаем готовить, там, по 5, по 10, по 15, она это все понимает. Она говорит, ну, такая, да, все, начали готовиться. Ну и за день, там, за пару дней я уже тоже как-то морально пытаюсь ее поддержать, подготовить. То есть она, наверное, все понимает, все лошади все понимают, все именно от человека. А еще говорят же, что лошади чувствуют, когда выигрывает, когда приходит первой, да? Ну да, вот она никогда никого вперед себя не подпускает, но она любит поиграться с другими лошадьми. А в этом году вы участвовали, говорите, да, 2-е место заняли, да? 1, 2, 3, весь пьедестал собрала в этом году. В этом году? Да, на 3 лошадях скакала. Еллар барышында күмелә башлаган, тарих төпкелләрендә калырга исәпләгән бу байлыгыбызны яңадан барлап, өлгеләргә, үлчәүләргә кат-кат салып, дөнья күләгәсеннән айырып чыгарып, яңартып, нәкъ ата-бабаларыбыз кебек җиргә таянып, җирдән көч алып яшәргә тиешбез. Уеннар, җырлар, биюләр дигәндәй, шул аның бит инде асылы Сабантуйның сабан эшчеләрен, колхоз эшчеләрен, хезмәт эшчеләрне, колхозчыларны бүләкләү, аларның эшләрен күрсәтү, зурлау. Бу бәйрәмгә ничек әзерләнәсез? Сөенеп әзерләнәбез. Сөенеп, әйме? Сөенәбез, балаларыбыз кайта, кунаклар кайта, көтеп алган, елга бер килә торган авыл кешесенә бәйрәм итә торган Сабантуй. Әмма Сабантуйның төп асылы нәрсәдә? Миллилектә. Сабантуйның төп асылы миллилектә. Гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны онытмауда, саклауда һәм
кырда эшләгән игенчеләр барсы да шушында күмәк итеп, матур итеп ял итәләр. Бер зур бәйрәм була инде. Ялгыз шыбыкны сындыру ансат, себеркене сындырып карагыз әле. Халкыбыз бәйрәмнәренә сыйынып яшәгән, алардан рух алган, көч җыйган, бөтен дөнья буйлап сабан туйларына җыелган татар халкының санын исәпли башласаң, барысы да аныклана, очы-очка ялгана кебек. Җитерәк карагыз әле, түбә тактасын кайрырга ашыкмагыз. Татар кимемәде, реп таралмады, ялгыш фикер йөрткәнсез, дөрес шутламагансыз, безне саннамагансыз. Халыкның зур байлыгын, олы тәҗрибәсен, мең төрле җырларын, биюләрен, ата-бабаларыбызның сүзен, гырыф гадәтләрен юмарт өләшкән бәйрәмнәребез безгә әле иссез-өнсез югалмыйча, батып калмыйча, диңгезләрне упкыннарга чигендерергә, аяк терәп, авыз тутырып бу дөньяга үз сүзебезне яңгыратырга көч хәл бирә.